Игълан итәбез инде достар, Тәү хәбәрдең бүгенге сыгарылышында тәүге язмага күз һалабыз. Робот төзүчесе йомро баштар менән танышайык. Достар, һез роботларның көрәшкәнен, лабиринт буйлап йөргәнен һәм төрле әйберләр ташыганын күргәнегез бармы? Республика Башкорт лицей-интернатында бындай роботларны күреп кенә түгел, уларны йыяла беләләр. Әле был лицеистлар кунак көтә. Тиздән уларда робототехника буенча бөтә республика бәйгеһе үтәсәк. Майдан хуҗалары форсат менән файдаланып, ярыш буласак урынга бер көн алдан килеп, күнекмәләр эшләйләр. Мин кайына шу программа төзергә һәм роботлардан үзеннән уйлап чыгарга инде. Бер нисә көн ултырам да уйлайм инде робот булырга тиеш һәм төзә башлыйм. Ул төзүгә бер 3-4-5 көн китә һәм программаны уже төзеп роботты тестировать итә башлыйм инде. Бәләкәй сактан бит леголарда төзә торган һәм шунда моны мышлениелар развивать итеп, хәзер бит ошны мышлениемен робототехникалы ошо роботларны төзә үдебез бер кайда карамай. Был бәйгелә катнашыр өчен тәүдә роботты йыйырга кирәк. Азак был роботка компьютер ярдәмендә программа төзергә кирәк. Яшь техниктар әйтүенчә, программа төзү иң авыр эш. Мәсәлән, Газин йөк ташый торган роботы менән телефон ярдәмендә идара итә. Без лицей егетләре менән аралашкан арала Ишембай калаһыннан йыелма команда килеп тә иткән. Улар да роботларын йыеп, ярыш алдыннан күнекмәләр эшләй. Мин был кружокка икенче ел йөрим. Ул кружок менә бик тә охшай. Бunda кыйын эшләү программаны, роботты үзен еңелрәк эшләү. Был робот сумайыс, ул полла икенче кешене икенче роботты сыгарга тиеш. Мин был робот менән беренче урын алып, Ишембайда кулландырам дип уйлыйм. Бәйгеселәр яшь буенча 2 төркемгә бүленәсәк. Һәр катнашучы күңеленә хуш килгән һынауда катнаша ала. Әле көтергәнешле ярышка әзерләнеп кенә йөргән йомро баштарга уңышлар теләйбез. Марсель Мөхәммәтьянов, Исмәгыйль Кудакаев, Тау-Тау хәбәр өчен.